яшьләр үсен, болланганчы ашы җимеше, тормыштагы көтү баргач килә, безгә дигән бәхет өлеше. Лиләштәр яшьләр калганда, сылый-сылый сөюнең көчен, гомрем буе рәхмәтлемен сиңа, шул бәхетле көннәрем өчен. Гомрем буе рәхмәтлемен сиңа, шул бәхетле көннәрем өчен. Бакчабызда үсә алмалар, алмаларын шыярбыз көздән, алмалыгай балалар үсте, икебезнең бәхетебезгә. Үсте алма кебек балалар, алар безнең яшьлекнең төсе. Гомрем буе рәхмәтлемен сиңа, шул бәхетле көннәрем өчен. Гомрем буе рәхмәтлемен сиңа, шул бәхетле көннәрем өчен. Шул бәхетле көннәрем өчен. Зөлфия Шакирова. Һәм Җавит Шакиров.